төшкән тышкан. Ничектер белмимен, бер көн идән асты кошы тышкан, егылган дәкләттә бер табак сөткә килеп төшкән. Йөзеп карый табакта ул, арлы-бирле хышыгып булмый, сыек сөт бит, бата, һич тә табактан ышкынып булмый. Йөри тышкан, йөзәдер, тик тотып булмый, йөрәк түзми, йөзәдер аркылы буйга, котылмак өмет төзми. Тырышмак бушка китми бит, бераздан соң була уңай. Бу тышкан шулкадәр йөзгән, куерган сөт тә булмай. Хәзер бит батмый, тышкан киерелеп майга аяк баскан, сикергән дә табактан ул, чыгып үз урынына качкан. И кырындаш, син кирәксә суга бат, йә сөткә бат, ит сабыр, күрсәт чыдамлык һәм дә ит гайрәт, сабат.